Сәмсіз Наратлык хуҗалыгы авыл советы белән аңлашып эшлибез. Берлектә, шушы җирлектә булган бөтен проблемаларны бергәләп хәл итәргә тырышабыз. Сезне таныштырып китәсе килә 2019 елны Наратлык хуҗалыгында эшләнгән эшләр белән. 2019 елда без байтак эшләр башкардык. Паркта КАМАЗ карау өчен гаражны ремонтлап мич чыгарып, түбәсен ремонтлап тәрәзәләрен пластикка алыштырып куйдык. Бер МТЗ 1221, бер МТЗ 82 трактор алынды. К700 тракторына бер культиватор КШУ-10 алдык. Посевной комплекс Яр-6 дигән алдык, аны дөрестләп көйләп эшләтеп җибәрәсе генә калды. Паркта тагын гаражның бер отсегына ремонт эшләп куйдык. 2020 елны эшләп бетерәсе бар. Гәрәй авылында торакларны ныгытып НКТ белән әйләндереп алдык. Яңа кормушкалар куелды. 2 Синаж силос траншеясын яңадан ясадык. Летний лагерьга ремонт ясап, молокопровод үткәреп, яңа доильный зал ясадык. Шамаларат авылында летний лагерьда бозаулар торагында ремонт ясадык. Иске АВМ урынына бозау торагы төзедек. Коровникта ТСН алыштырылды. 100 башлык угыз торагын 100 башлы савым сыйгы торагына әйләндердек. Анда яңадан утлар кертеп, молокопроводлар үткәреп әзерләп куйдык. Инде хәзер менә сөтләрне сава башларына калды. Шәбез авылында летний лагерьда ремонт ясадык. Өстәмә җәй көне Ширледә кояштан сыерларга саклану өчен, яңгыр яуганда күшекмәсе өчен навес ясадык. Коровникта ремонт ясап, тәрәзәләрен пластикка алыштырып, бетон салдык. 2020 елда эшләр. Без инде паркта гаражга капиталь ремонт ясап, чәчкечләр, тракторлар карау өчен бүлмә әзерләргә исәплибез. Бер яңа МТЗ 82 трактор тагымалары белән алу, бер погрузчик АМКАДОР 452 алу, МТЗ 1221-гә культиватор КШУ-6 алу, Шалманаратка 2 Синаж базы ясау, Шәбездә Синаж базларының идәннәрен бетон салу, Шалманаратта 100 башлык симертү торагына капиталь ремонт ясап, яшь бозаулар өчен торак төзергә исәп. Авыл хуҗалыгы өчен бик уңай булмаган 2019 елның без яхшыгына төгәрләдек. Район хуҗалыклары арасында чыгарылган нәтиҗәләр буенча, рейтинг буенча без 3нче урында төгәрләдек. 2019 елның январь һәм апрель айларында иң яхшы эш кешеләр күрсәткән өчен 2 тапкыр күчмә ат алдык. 8 айлык, 9 айлык нәтиҗәсе буенча эш күрсәткечләре өчен яхшы хуҗалык буларак кубок белән бүләкләндек. Җитештерелгән продукциянең күп өлеше сатуга чыгарыла. 2019 елда кергән керем 85 миллионда 182 мең сум тәшкил итте. 2018 елга караганда 19 миллион 528 мең сумга артыграк. 1 гектар авыл хуҗалыгы җиренә 27 меңдә 390 сум туры килә. Хуҗалык зур түгел, әмма тарпа урнашу сәбәпле 3 ферма тотабыз. Чыгымнар 3 тапкыр артыграк килеп чыга. Терлек караучыларның нагрузкасы да азрак була. Бер техника эшләдек, 3 техника эшләтергә мәҗбүр булабыз. Зур хуҗалыкта да, җитәкчелеккә дә бездәге кебек үк белгечләр, хисапчылар эшли. Бер урынны 3 бригадир, 3 учетчысы, лаборант, 3 ассимилятор, 3 склад мөдире тотарга туры килә. Техника мастерскойларында да, мастерской мөдире, слесарь, заправщик, зур хуҗалыкта да бездә дә шулай ук. Иң мөһиме, без шушы җирлектәге халыкның азрак хезмәт хакы алырлык булса да эш белән тәэмин итәргә тырышабыз. Басу кырларыбызда моң уңыш үстереп, җыйнап алганда гына бүгенге көндә төп акча чыганагы булган терлекчелекне фураж һәм сусыл азык белән тәэмин итеп була. Белгәнебезчә, 2019 елның табигый шартлары игенчелек өчен уңайлы булды дип әйтә алмыйбыз. Наратлы җәмгыятенең 3110 гектар авыл хуҗалыгы җирләре бар. Шуның 2435 гектары сөрем җирләре. Узган ел 950 гектарда бертөкле һәм кузаклы культуралар, 685 гектарда терлек азыгы культуралары, 800 гектарда күп еллык үлән үстердек.
Мехатрядның 85 гектар жерлерін алдық біз. Борсық районында, Мәсәді ауылының да 115 гектар жеріне люцерна шештік. Ләкин ол жерлерінің оңдырышсыз, ямалы һәм Мәсәді құмлықтары екенін мұнда отырған әрбір жерде яқшы таныр. Жерлеріміздің оңдырышсыз болуы бізден үстеме шығындар талап ете. Һәр елны юғары репродукциялы яңа сортлар болдыруын даими алып барабыз. Юғары уңыш алу үшін ең зор талапларның бірсі болып, оптималь срокларда шешуні башқару шығу тұра. Мұның үшін техникаларын өз уақытында яқшы сипат етіп әзірлеуге керек. Техникаларын қабыл ету уақытында әзірлігіміз оңай бәйеленді. Қожалықта ең көп табыш кетіруші, яшайышын тәмин етуші төп тармақ болып тірлікшілік тұра. 2020 жылының 1 январына 1550 баш мүгізлі ірітірлік һәм 61 баш ат есептлене. Озған жылға қарағанда 49-ға көбірек. 2007 жыл башында 1135 баш болса, 2020 жылға баш санының 1550 башқа жетті. 415 башқа артығырақ бұла. 10 ел қожалықта сүт сатудан 2019 жылда біз 51 миллион 810 сум ақша кірттік. Қожалықта тірлік еті жетіштіру азғына орын алып тұра. 2019 жылда барлығы 2334 сетнер жетіштірілді. 2018-де жылға қарағанда 151 сетнер артығырақ. Жетіштірілген етінің 2006 центнері сатылды. Ет сатудан қожалық кассасына 14 миллион 751 мың сум ақша кірді. 2019 ел оңышы үшін 5 миллион 991 мың сомлық ашлама алынды. Бұл аммиачный селитр 220 тонна, азофос 60 тонна, диамофос 20 тонна, карбамид 100 тонна. 1 гектарға 56 килограмм тәсет ету үшіне ұшлама кіртілді. Ауыл химикатлары үшін 3 миллион 192 мың сум ақша тұтылды. 2019 жылда ұрлық яңарту үшін арпа, солы, бұршақ, кукуруза, люцерналар ұрлықлары 1 миллионда 155 мың сум тұтылды. Біздің оңышның валовой сборы 48.320 болды. Bir сетнерға 44.1 сетнер. 2019 жыл қышлату шырына барысы Синаш 87.859 сетнер, Силос 43.857 сетнер, Пішен 12.771 сетнер, Солам 31.500 сетнер әзірлерік. Біздің ел ярымға жетерлік азық әзірленді. Шоң қарағанда енді біздің көздіктен қарағанда жерліктегі башыған проблемалар да бар. Нашыл Камилов айтып кеткенде теріс түгу. Теріс түккенде біз қожалық терісін басуға кіртіп барабыз енді. Ел сайын бульдозерді 170 шақыртып түгілген теріслерін, ферма бойынан түгілген қожалықлар түккен теріслеріні үйреттіп барабыз. Мына шының арасында башығаны енді полиэтилен, шифер, отын шейбірлер ташланыла. Мына бұларын енді үйлері қырынан машина алып бейті, сонда туғып жіберсе де бетерек болар еді. Онда да туқ мәселе. Мына шалмаларда енді тағын шыннан да ең көп малтығызлығы бұл қожалықтар арасында да біз мына бүтін болған қожалықтар арасында біздің ең малтығызлығы жерге қарағанда малын көп болу енді солай населениенің да солай. Көпірінің сол яғын һәм оң яғында аз ғана жер бар. Мұнда бәлеке шалмалар, ауыл шалмалар күтілі солай фермерларда бек көп бетенді маллар бар. Якпаров Алиев, Ибрагимов Ударис, Ибрагим Хафизаның атлары бар. Міне олар көп болуы енді жерінің аз болуы жерліктің енді міне сол үстеме ауырлықлар етеліп шығара. Тағын енді міне сарықның күтуі, сарық күтуінің де сарықта күтулеп күтсек ебет болыр еді. Көпшілік кіші сарықларын шығарықтан жібері, сарықларын шығарып жібергестен орын болмағаш біздің народ қожалығының басуларына кіру ұшырақтары болды. Біздің де яқшы етіп оңыш аласы келе,
башкаларын таптатып бетермәсәк иде, килешеп, аңлашып эшләсәк иде. Су проблемасы инде безнең җирлектә иң күп нефть скважиналары урнашкан 56 дәнә, һәрберсенә дә баганалар белән электр килгән. Гәрәй халкы чишмәдән су алып эчә, Шамалрат халкы колхоз башчысыннан алынган су белән файдаланса, Шәбез Калмаш авылларында эчәргә яраклы су юк. Нефть чыккан җирләрнең барысында да су проблемасы бик зур. Ул җирләрдә сулар югала, чишмәләр кибә. Бездә дә булмый, нефть чыганаклары арта барса, Шәбез, Гәрәй, Шамалрат фермаларында да су бетеп китәргә мөмкин. Су скважиналарының тирәнлеге 80 метрда урнашса, нефтьне 1000 метр хәтле бурит итәләр. Булган сулар, чишмәләр шунда югалырга мөмкин. Без моны уйлап хәл итсәк иде. Авыл җирлегенә булган мөрәҗәгать инде безнең шундый матур җирлектә урнашкан безнең авыллар, ләкин шундый түзүк, асфальтлы авылларны хуҗасыз җимерек йортларның күп булуы борчый. Хуҗалары була торып та шушы йортларны җимерттереп, агачларны кистереп, милекләрне чистартып куйсак иде бергәләп. Без үзебездә эшләгән чоракта акчасын да түләр идек. Менә шуларны чистартып куйсак, үзебез шунда яшибез, авыл матур, но берничә шундый ташландык йортның булуы безне бизәми. Иңгелән башка мөрәҗәгатыбыз бар инде, наратлык хуҗалыгының исәбе бар. Үзебез үстергән шушы итләрдән җитештерелгән пельмен, колбаса, тушенка ясау цехы магазины төзеп, шул хуҗалыкның продукциясын сатырга актанышта урын бирсәбез, бәлкем без цех һәм кибет салып, үзебезнең булган итләрдән, продукцияләрдән шуларны әзерләп сатыр идек. Безнең хуҗалыкка файдасы, дополнительный файдасы булыр иде. Тагын әйтәсе килә инде, 7 февральдә сәгать 10-да безнең хуҗалык җыелышы була. 11-дә, сәгать 11-дә 7 февраль көнне бик яхшы, бик зур, яхшы артистлар белән концерт көтелә. Ренат, Илнар һәм Юлия Куддусовлар дигән режиссерлар, менә Башкирияның бик хәзерге көндә иң популяр артистлары, бик матур җырлыйлар. Шуңа сәгать 11-гә 7 февральдә көтеп калабыз. Керү бушлай, үзебез хуҗалык исеменнән аларны чакырдык. Безнең хуҗалык җыелышыннан соң концерт була. Чакырып калабыз барыгызны да.